Шахмат oyununda barысы да гади. Телисең икән син ак, телисең икән кара, җиңелсәң дә куркыныч түгел. Ә менә тормышта барысы да башкача. Шах куйсалар, синең инде башка шансың юк. Төп герой да шахмат тактасындагы фигураларны күчереп дөреслеккә ирешү юлларын эзли. Авыр югалту аның бөтен тормышын үзгәртә. Кайчандыр әтисенең һөнәренә ачу белән караган герой үзе дә прокурор һөнәрен сайлый һәм дөреслекнең татана итүенә ышана. Моноспектакльдә төп һәм бердән-бер рольне Рөстәм Гайзуллин башкара. Бу хыял идем, кемдер анда хыяллана уйнарга Гамлетны, Хәлил Исмәгыйльне мәсәлән. Минем хыял кырмышлашты инде монда берничә еллык моноспектакльдә уйнарга һәм ул хыял Аллага шөкер менә якынлашып килә. Бу кулландырыш мизгелләр премьера уңышлы булыр дип ышанам. Һәм бу риск үзен аклар дип ышанасы килә. Тамашачы тарафыннан да инде үзем дә канәгатьлек хисе алырмын дип өметләнәм. Бу уйлап алынган махсус Рөстәм өчен язылган пьеса. Пьесаның авторы Лилия Салахетдинова. Рөстәм безгә моноспектакльдә уйныйсым килә дип мөрәҗәгать иткәч, без озак уйлаштык та төрле профессияләрне барлап карадык. Һәм аның холкына күбрәк шушы прокурор профессиясе тәңгәл килүенә тәгаен ышангач, инде без шушы материалны туплау өстендә эшли башладык. Рөстәмнең хыялы, Марселнең тәвәккәллеге яңа сәхнә әсәре язылуга сәбәпче була. Бу аларның икесе өчен дә яңалык. Рөстәм Гайзуллин беренче тапкыр моноспектакльдә уйный. Марсел Мәхмүтов Дәүләт театрында тәүге спектаклен куя. Миңа калса, иҗатта һәрвакыт риск булырга тиеш. Ни өчен? Чөнки әгәр дә син комфорт зонада, комфорт юнәлештә үз эшеңә дәвам итсәң, димәк синең үсеш юк дигән сүз. Миңа да менә бераз гына үземне башка төрле жанрда сынап карыйсы килде. Һәм Рөстәмнең дә шушы сынауга баруы ничектер күңелгә тынычлык бирә. Моноспектакльнең жанры детектив. Авторы Ләйлә Сәләхетдинова, тәрҗемә авторы Инсаф Абдулла, рәссамы Роман Моров, композиторы Зөлфәт Вәлиуллин. Прокурор шәһәрдә булган шау-шулы җинаятьне ача. Әлеге вакыйга аңа үзе белән булган вакыйганы хәтерләтә. Ул аларның кабатланмавын һәм җинаятьченең тиешле җәзасын алуын тели. Һәм бу теләгенә ирешә. Гомумән без кешеләр барбыз да һәммәбезнең язмышы, тормышы шахмат уены белән охшаштыр. Чөнки кемдер ялгыша, кемдер алга бара. Матка кадәр баручы дәрескә дин. Безнең тормышта һәммәбезгә дә кисәтү була. Шах рәвешле. Дөрес юнәлештән без юкмы, дөрес юлыбыз юкмы, дөрес барабызмы тормыш буйлап юкмы. Шах биреп алганнан соң без инде уйлыйбыз, артка чигенергәме, яисә инде юл таба алмыйча безгә мат куялар. Фильм Тинчурин театрына Лилия Гыйззәтуллина, Әмир Залишев, Манзара тапшыручы.